Бүген Казанда Бүтін дөнья татарларының милләт җыены ачыла. Аны Бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитеты оештырды. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры җыенны уздыру мәсьәләләренә багышланды. Конгрессның матбугат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи пандемия вакытында җыенны уздыру үзенчәлекләре белән таныштырды. Шулай ук октябрьдә булачак халык санын алуга татар конгрессының 30 еллыгына әзерлек буенча радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга да җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Гөлназ, хәерле иртә. Пандемия җыенны уздыруга үзгәрешләр кертте, кайлардан күпме кунак килде? Менә бүген милләт җыены башланып китте, делегатлар килә башлады. 500-дән артык делегат килергә тиеш, Алла бирсә, әлбәттә ул Россиянең 60-га якын төбәгеннән һәм 10-га якын чит илдән милләттәшләребез җыела. Алар инде әгәр дә катнашылмаганнары Zoom аша безнең чарада катнашачаклар, Алла бирсә. Күрә алмаганнары Бүтін дөнья татар конгрессының рәсми сайты аша әлеге милләт җыенын күрә алачаклар. Милләт җыены безнең иртәгә булачак, бүген булачак милли шура утырышы. Милләт җыенының үзенчәлекләре нәрсәдә? Милләт җыены ул утырыш 2 сәгатькә якын ул узачак. Әлбәттә анда безнең Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миннеханов катнашачак. Һәм инде әлбәттә без милләтебезне кызыксындырган, милләтебезне борчыган сораулар күтәреләчәк. Бүгенге көндә инде без барыбыз да бер бөтен милләт булып яшәргә тиеш дигән девиз астында идарә итәбез. Кунакларга нинди мәдәни программалар тәкъдим ителә? Менә Алла бирсә, әйтеп киткәнемчә, бүген милли шура утырышы. Аннан соң кичке программа каралган. Кичке программа ул Камал театрында узачак. Анда татарча диктант, җәлил укулары, менә Бүтін дөнья татар конгрессы тарафыннан нинди матур чаралар уздырылды. Шуларны бергә җыеп, шундый матур интеллектуаль тамаша эшләячәк без. Икенче көнне инде менә иртәгә милләт утырышы, аннан соң килгән делегатлар кайтып китәчәкләр. Шулай ук шуны әйтәсем килә, безнең Россия төбәкләреннән журналистлар да киләчәк. Журналистлар форумы да узачак безнең шушы көннәрдә. Һәм ул бергә милләт җыены кысасында уза. Журналистлар белән эш әле безнең дәвам итәчәк. Без бергәләшеп, Алла бирсә, шимбә көнне Ижевскига барачакбыз. Анда Яңарыш газетасының 30 еллыгы һәм без шул чараларда катнашачакбыз. Октябрьдә узачак халык санын алуга конгресс ничек әзерләнә? Без инде моңа күптән әзерләнәбез, күптән регионнарда йөрибез, аңлатабыз, аңлатучылар алып барабыз. Инде без әле исәпкә алу башламаган. Һәм менә шушы милләт җыенны да татар халкына мөрәҗәгатьне без җиткерәчәкбез. Ул инде безнең татар дөньясына таратылган мөрәҗәгатебез. Анда безнең бер генә теләгебез татар булып калырга тиеш, бүлгәләнмәскә тиешбез. Без бер бөтен милләт булып сакланырга тиешбез. Гөлназ, телевизор караучылар җыен турындагы материаллар белән кайда таныша ала? Әле программаларны алдан әйтеп куйсак, ул дөрес булмас. Инде менә шушы иртәгә узачак милләт җыены ул Бүтін дөнья татар конгрессының 30 еллыгын каршы алуга старт дип әйтәсем килә минем. Алла бирсә, менә киләсе елга узган һәрбер чара ул Бүтін дөнья татар конгрессының 30 еллыгын каршы алып дигән девиз астында узар. Татар конгрессының рәсми сайтында һәм Татар информның сайтында, порталында барачак. Инде документлар әлбәттә Бүтін дөнья татар конгрессының сайтында урын алачак. Бар резолюция, мөрәҗәгатьләр Бүтін дөнья татар конгрессының рәсми сайтында урын алачаклар. Безнең телефоныбыз кабул итү бүлмәбез бар, ул эшле эш сәгатьләре вакытында иртәнге сәгать 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр. Аның телефоны 236 59 16. Инде адресыбыз килегез, без һәрвакыт килгән кешеләрне кабул итәбез, күрешәбез, аралашабыз. Карл Маркс урамы 38/5 йорт. Килегез, без сезне кабул итәргә әзер. Сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Сез Бүтін дөнья татар конгрессының матбугат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи белән әңгәмә карадыгыз.